Selam dostlar. Keyifleringiz eshik? Shep deb boshlanib qolam. Onun tog'inda ko'tarilin tilasangiz, tezroq bizning master-klassga qo'shiling'iz. Ona bizga bizan o'yinlari yasovchi Aliya Eslamova ko'rsatishik. Esanmisiz Aliya opa? Esanmisiz sizga de. Aliya opa, eng boshda bizan o'yinlaringizni ko'rsatib ketingizlar. Ona siz narsadan yasaysiz? Әйе, шатланып күрсәтәм. Мин төрле бизекләрне ясыйм. Алкалар, брошкалар, муенсалар. Агачтан күп ясыйм. Агач белән төрле материал берләштергәч, бик кызык бизекләр чыга. Монда агач белән сумала, агач белән ялтыравыклар һәм төймәләр. Акрил белән буялган агач брошкалар, милли брошкалар һәм милли алкалар, заманча геометрик алкалар, төрлечә. Бу яңа коллекция була. Aliya opa, bizan o'yinларын эшләү бу сезнең хоббимы? Моңа кайчан һәм кайда өйрәндегез? Башта бу минем хобби булды. Мин бала чактансын нәрсәдер ясадым. Мин үзем кызык бизекләрне бик яратам. Шуңа күрә мин күп ясадым. Аннары минем бизекләрне теләүчеләр күбәйде һәм 2009 елда без дустым белән Woodgood Shop шоурумны ачтык. Хәзер ул минем яраткан эшем. Aliya opa, bir bizan o'yinларын ясау өчен күпме вакыт кирәк? Bizan o'yinларын bir тапкырда эшләмәгән кеше андый эшләнмәне ясый аламы? Әгәр сез бизекләрне бер тапкырда ясамагансыз, борчылмагыз. Тырышсагыз, барысы да килеп чыга. Aliya opa, siz bizga бүген нәрсә ясаячаксыз? Аның өчен нәрсәләр кирәк? Шундай брошканы ясыйбыз. Безгә кирәк булачак. Гади акрил буялары. Акрил буялары булмаса, акварель дә ярый. Палитра яки кагаз. Су өчен сабы-саба, кисточкалар. Агач әзерләү. Мин бу агач әзерләүне башта рәсем төшереп, аннары лазер станокта үземчә кистем. Сез бу әзерләүне яки икенче төрле иҗат әйберләре өчен кибетләрдә аласыз. Тагын безгә кирәчәк. 2 компонентлы сумала, эпоксид сумала, брошка, булавка брошка өчен, һәм тагын бер савыт саба, һәм таякчык сумала булгату өчен. Палитрага бераз буяу салып, башлыйбыз. Миңа табигать җимешләрнең төсе күбрәк ошый. Шуңа күрә мин бу алмага сары һәм кызыл төсләр алдым. Беренче буялар кипкәч, без өстенә алтын буяу салабыз. Кuru кисточка белән әз генә алабыз да. Ничек безгә ошый күбрәк. Һәм тагын ялтыравыклар мин салам. Üstüne matur bulma. Ошыймы сезгә? Хәзер безнең алмаларны сумала белән каплыйбыз.
Буяулар әйбәтләп кибергә тиеш башта. Аннары бер соотка 2 компонент смоланын салабыз да әйбәтләп болгатабыз. Смола белән эшләгәндә сак булыгыз. Тәрәзәне ачып эшләргә кирәк. Хәзер 1-2 көннән соң смола каткач булавка ябыштырабыз. Бик матур бизәнү әйбере килеп чыкты бу. Алия апа, бик зур рәхмәт. Уңышлар үзегезгә. Ә Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Безне белән калыгыз.